Бек қызық. Xeyri kız. Siz nişik kirdiniz? Hayırlı күн. Ишегіз ашық еді. Сіз не işleysiz? Bölmeye жиыштырам. Қонақлар келе ме? Yok. Мен bu işlerini her gün işleyim. Бек яқшы. Міне мұнда тузан бар. Сүрті бітір. Дусларың да шулай тырышма. Әйе, дусларым да шулай тырыш. Biz birge işlerge yaratабыз. Шуңа күрә бүлмәбез чиста, пөхтә. Көндә тузан сөртәбез, идән юабыз, гөлләргә су сибәбез. Әйе. Бүлмәгіз бик чиста. Ә мин тәртип урнаштырып йөрим. Бүлмәләрне карыйм. Чөнки монда кемдер эт белән кергән булган. Сездә эт юктыр бит. Минемчә бу катта эт юк. Дусларым да күрмәгән. Эт булса, мин сезгә хәбәр итәрмен. Рәхмәт. Ярар. Сау бул. Мин сезнең яндагы бүлмәләрне карыйм әле. Сау булыгыз.